Күпер салынганнан бирле 10 ел сайын ремонт үткәрелә. Ширгән, таушалган такталар алыштырыла, трос тарттырыла, искергән детальләр янәдән ритеп ябыштырыла. Бу эш быел үзара салым хисабына башкарыла. Кайын такталар кайтартып, эшкәртеп, пропитка белән буяганнар. Булай эшләгәндә күпер чыдам да, матур да була. Авылның уңган ир-егетләре Рауил Гыйздуллин, Алис Галиев соңгы эшләрне тәмамлап килә. 1964 елда мен кем булып төшкәч, бу күперне салдылар. Бу күперне салуда катнашкан Кирамов Губер, Шейх Радиев, Шейх Жан, Сахауов Риф, мен белгәннәре. Ondan колхоз кеше белән авыл халкы ярдәм итеп салдылар. Ике урамны тастыра бик тирән жар буенда, жарның тирәнлеге 18 метр. Шул күперне ярны тастырып, күпер салдылар. Ашаган белми, тураган беләдиләр. Үзара салым җыганда күп кебек тоелса да, акчаны бүлгәли башлагач, бармак арасыннан аккан су кебек юкка чыга. Әмма Вәрешбаш авыл җирлегендә үзара салым хисабына шактый күләмле эшләр башкарылган. Республикада оештырылган туристлык буенча программада инде һәрбер авылдан үзенчәлекле җирләрне күрсәтергә тәкъдим итәргә кирәк бит инде безгә. Шуңа инде без үзебезнең шушы Вәрешбашыбызда шушы асылмалы күперне кертергә булдык. Ул күперне яңартып, үзебезнең читтән килгән туристларга дигәргә кирәк, кунакларга шушы күперне күрсәтеп, аның тарихы белән әзрәк кенә кызыксындырып, истәлекле бер күпер булып калсын дип теләгән идек инде. Җирлектәге чишмәләрне төзекләндереп, чистартып туруда, Вәрешбаш урамындагы труба башларын балчык, ком ташлардан арындыруда, зират юлын тигезләүдә үзара салым хисабына эшләнгән. Акчаның бер өлеше кыш көне юлларны карап тору өчен МОЗ җәмгыятенә күчереләчәк. Моннан 60 ел элек салынган асылмалы күпердә яңа күлмәген киеп, кайткан киткәннәрне сөендереп, үткәннәрне искә төшереп, озак еллар халыкка хезмәт итсен иде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.